Моңарчы югалганнарда. Бу иярченле телефон. Кайдан ушып килдегез? Караптан. Моннан көнбатышка 80 диңгез чакрымы. Мин эзләү коткару төркеменнән. Бен бер станциясе ярдәмендә утраудан барлык сигналларны тыя. Бу су асты станциясы. Суга шумарга кирәк. Мин шумам. Мин киткәч минем турында борчылма. Хәзер китсәк, аларның лагерына кадәр күпме барасы? Иң яхшы 10 кешене алсам, кич белән һөҗүм итә алабыз. Комачаулаган ахмаклар булса, үтерергә. Шатырлар янына динамит куеп, урманга китеп, аннан түбәл атып була. Алар иртәгә киләчәк һәм очрашуга әзер булырбыз. Иртәгә? Алар бүген киләчәк. Кешеләрне радио манарасына алып китәм. Наоми карабы белән элемтәгә керергә кирәк. Котылу юлларын уйлап куярга кирәк. Беләсеңме, минем күрүемдә Клэр баласы белән боралакка утыра да ушып китә. Бу юлы, Чарли, син үләргә тиеш. Әгәр син үлмәсәң, беркем дә котылмас. Мин йөздем. Урындыкның аркасын күтәрегез әле. Иминлек кайышын электригез әле. Гафу итегез. Гафу итегез. Тагын берне ярыймы? Гафу итегез, әфәнде. 20 минуттан утыру. Ләкин 20 минут күп әле. Бәлки гәҗит? Кайышны электригә онытмагыз, әфәнде. Кайышны электригез әле. Рәхмәт. Калтырану өчен гафу итегез. Лос-Анджелеска килгәндә без бары тик җылы һава агымына эләктек. Каешны алмагыз һәм тиздән утырачакбыз. Сез 310-555-01-48 телефонына шалтыраттыгыз. Хәбәрегезне калдырыгыз. Сәлам. Бу мин. Мин әле белдем. Гафу итегез.